Вся татарская история в одном подкасте. Лекторий «Миллиард татар». Менә бу шигырьне Абу Гали Мухаммад ибн Абдуллах Саксини язган. Рамазан да килде, менә гынахларны юырга. Арагызда берәү булса чисталыкка омтылган. Гынахлардан арынсын ул, бу айны хөрмәт итеп, рәхимлеккә омтылсын ул, Раббыга өмет итеп. Бу да ул язган шигырь. Рамазан ае чыннан да гүзәл айдыр. Һәр кем уразасы өчен бүләген алыр. Һәр мөмин дә моңа шатмы икән, әллә борчыламы аның бездән китүенә? Бу айда безгә ураза тоту өчен фарыздыр. Аллаһ тыганнардан читләшү дөрестер. Ул айның хакын һәм өстенлеген белгәннәр. Ул айның хакын һәм өстенлеген белгәннәр, ураза тотканнар ахирәттә әҗерен алыр. Сүзләрен Мөхәммәдле Аллаһ исеме белән башлап, дин юлыннан туры атлаучы саф калебләр генә Расулебез Мөхәммәд янында җәннәттә булыр.